Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Менә шушындай рухта барганда, минемчә, без бер кашанда үзебезнең туган телебезне, ана телебезне онытмаячакбыз. Аулагый батыл Муслим Азнакай Лениногорск татарларын колабызда җиде. Это нужно для безопасности, чтобы все эти работы проводились с правилами безопасности, перевозы пассажиров. Вакыты белән кеше йөртүче автобусларда рейд. Әлбәттә, әтиләр белән уллары ожаган уйный. Татарстанда яңа таҗлы вируска бәйле яңа шикләүләр кертелде. 28 февральдән республикада эпидемиологик хәлне яхшырту максатыннан масса күләм чаралар үткәрү тыела. Моннан тыш Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгына Донецк һәм Луганск милли республикаларыннан китәргә мәҗбүр булган һәм Татарстанга килгән гражданнарга коронавирус инфекциясенә тест үткәрү йөкләнде. Башкарма комитетта һәм Бердәм Россия партиясының Шевченко урам 62 йорт адресы буенча урнашкан җирле бүлекчәсендә Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан эвакуацияләнүчеләр өчен гуманитар ярдәм җыю оештырылды. Монда теләгән һәр әлмәтлек катнаша ала. Оештыручылар узак сакланучы азык-төлек продуктлары, балалар өчен туклану, башка товарлар, шәхси гигиена чаралары, урын җир кирәк-яраклары, кием салым, шәхси саклану чаралары, уенчыклар һәм канцелярия кирәк-яраклары кабул итә. Игътибар итегез, гуманитар ярдәмнең барлык әйберләре дә яңа төргәкләрдә булырга тиеш. 27 февральдә 18 саат 46 минутта Объездная урамы буенча көнкүреш вагонында янгын чыккан. Беренче бүлекчә килеп җиткән вакытта бөтен мәйдан буйлап вагонның ачык януы, бина эчендә түбә тәрәзәләр җимерелүе күзәтелгән. 18 саат 57 минутта янгын сөндерү барышында җимерелеп төшкән түбә кисәкләр астында ир-ат мәетен табып алалар. Янгынның мәйданы 18 квадрат метр тәшкил итә. Аның сәбәбе ачыклана. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре сәнәгый һәм экологик куркынычсызлык үзәгенең юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү бүлеге белгечләре белән берлектә вакыты белән кеше йөртүче автобусларда хукук бозулуларны ачыклау буенча чираттагы рейд үткәрделәр. Аның максаты юл транспорт һәлакәтләре профилактикасы. Машина йөртүчеләрнең һәм пассажирларның сәламәтлеге һәм иминлеген үзләренең бурычы итеп куйган һәр автотранспорт предприятиясе транспортның тиешле хәлдә тотылуын аерым контрольдә тота. Чираттагы таләпләрнең үтәлешен тикшерер өчен ЮХИДИ бүлеге рейдка чыкты. Освещение в салоне включить, пожалуйста. Рейд барышында Татнефть компаниясе хезмәт күрсәтүче предприятиеләрнең вакыты белән йөртүче автобуслары тикшерелде. Белгечләрнең игътибарлары автобусларның техник төзеклегенә, аларның комплектлануына, кирәкле документлар булуга, хезмәткәрләрне махсус кием һәм аяк киеме белән тәэмин итүгә юнәлдерелде. Периодически проводим контроль на линии, проверку работы специальных транспортных средств. Без даими рәвештә линиядә контроль уздырабыз. Махсус транспорт чараларының эшен тикшерәбез. Тикшерүләр график буенча атнага 2-3 тапкыр алып барыла. Бу куркынычсызлык өчен кирәк. Булар барысы да пассажирлар йөртү куркынычсызлыгы кагыйдәләре буенча башкарыла. Это нужно для безопасности, чтобы все эти работы проводились с правилами безопасности, перевозы пассажиров. Шулай ук Татнефть объектларында эшләгән махсус техника һәм җиңел транспорт линияләрендә вакытлы контроль булырга тиеш. Рейд барышында линиядәге 12 автобус тикшерелде. Нәтиҗәдә техник төзексезлек белән 2 транспорт чарасы, укылмый торган номерлы 2 автобус һәм куркынычсызлык каешларын эләктермәгән 1 транспорт йөртүче ачыкланды. Рейд барышында тикшерү өчен туктатылган барлык автобус йөртүчеләренә юл хәрәкәте кагыйдәләре һәм аларны тайпылышсыз үтәү мөһимлеге турында тагын бер кат искә төшерүгә юнәлдерелгән белешмәләр тапшырылды. Алия Байрамалова, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәренең Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге паркта әтиләр белән уллары ожаган уйнады. 3нче ел рәттән әлеге хәрби патриотик уенны шәһәрнең әтиләр советы һәм районның мәгариф идарәсе бергәләп оештырды. Әти белән бергә ожаган уенында 18 команда катнашты. Аларның һәрберсендә 5 әти һәм бала. Бала янәшәсендә әтиләр сынатмады. Әмма аларның әтиләр янында иң көчле ул, иң яхшы иптәш буласы килде. Семейный праздник. Гаилә бәйрәме бала белән әти арасын якынайта дип уйлыйм. Бер-берсен белмәгән кешеләр белән монда танышабыз да. Здесь знакомство получается. Дальше был тир. Это было, конечно... Тирда ату булды. Атуы авыр булды, ләкин без әти белән булдырдык. Аның әйтеп тору белән без җиңдек. С помощью его подсказок я побеждал. Әтиле уллы аркан тартышу, тюбингта бормалы юлны үтү сыман ярышларны җиңеллек белән җиңеп чыктылар. Шуңадырмы ачык һавада пешергән бутка һәм кайнар чәй иң тәмле ризык.
Вам хватило каски-то? Все, слава богу. Ярышларны Әлмәт әтиләр советы оештыра. Ул колабызда 2017 елдан бирле эшли. Аларга фикердәшләр, игенәчләр һәм хәйриячеләр ярдәм итә. Мероприятие, главная цель поднять. Төп максат әтиләрне диваннан торгызып, балалар тормышына кертеп җибәрү, әти төшенчәсен күтәрү. Этого мероприятия. Бергәлектә көч. Мондый ярышлар гаиләне берләштергән сонлы өлеш. Шуңа да аның дәвамы һичшиксез булачак ди оештыручылар. Алсу Амирова, Марат Хәлиуллин, Яңлыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр тирда пневматик винтовкадан атып төгәллекләрен тикшерсә, командирлар өчен интеллектуаль бәйге әзерләнгән иде. Алар тарихи тест үтте. 16-нчы мәктәптә узган ожаган уены турында алдагы материалда. Ожаган уены 2022 барлыгы 8 команданы үз иченә җыйды. Булар шәһәребез мәктәпләре укучылары. Ярыш шартлары буенча команда 14 кешедән 10 егет һәм 4 кыздан торырга тиеш. Сегодня у нас проходит в школе номер 16 муниципальный этап военно-спортивной игры «Зорница». 16-нчы мәктәптә ожаган 2022 хәрби спорт уенының муниципаль этабы уза. Ел сайын уздырылучы чара. Җиңүче команда Татарстанның көньяк-көнчыгышында катнашачак. Безнең 7 этап: көч, хәрби спорт, интеллектуаль һәм визитка. Строй әзерлеге дә мәҗбүри булып тора. Интеллектуальный этап есть и этап визитка. Также обязательно строевая подготовка. Бер команда дөрес йөрү, уңга сулга борылу һәм командирның башка боерыкларын төгәл үтәсә, икенчеләре команданың визитка бәйгесендә катнаша. Әлбәттә, ожаган уенның иң актив биремнәренең берсе автомат сүтеп җыюдагы җитезлекне ачыклау. Алексей Белоногов ожаган уенда беренче тапкыр катнашуына карамастан Калашников автоматын җыюда яхшы нәтиҗә күрсәтә. В этих соревнованиях я участвую первый год. Меня учитель взял. Мне больше понравилась сборка автомата. Да, и подтягивание вроде. Карина Алексеева ожаганда 2нче ел катнаша. Катнашып кына калмый, үз мәктәбенең командасының капитаны да әле ул. Готовились мы около 2-3 дней. В том году мы заняли первое место и отправились в Заинск. Отправили на сборку-разборку автомата, где я показала показатель 35 секунд и, кажется, 50 миллисекунд. Егетләр турникта, ә кызлар идәннән күтәрелүдә дә осталыкларын күрсәтә. Элек аулак өйләр ничек узганда бүген замандашларыбызны ни кызыксындыра? Бу сорауга җавапны белү өчен калабызның Риза Фәхретдин исемендәге 1нче гимназиясенә бару кирәк булган икән. Татар теле бетә дип лаф урган милләттәшләребезгә лаеклы җавап итеп бирде. Аулак үй батыл узды. Мәктәптә бара торган аулак үй батыл 1 ел элек Казанда башлаган зур проектның чираттагы бер этабы. Татар теленә, татар моңына һәм татар әдәбиятына мәхәббәттә бүген Мөслим, Азнакай, Лениногорск һәм Әлмәт татарлары көч сынаша. Ишетүгә ятлана, әни, ил, ватан дигәне йөрәкләрдә саклана. Татарлар дигәнем иҗатка туры катнашы булган һәм булмаган, ләкин милләтебез язмышы белән һичшиксез борчылган милләттәшләремне атыйм. Язучылар, укытучылар, дин һәм җәмәгать эшлеклеләре, җитәкчеләр, укучылар, булар барысы да бу чарага зур әзерлек белән килгән. 7 минутлык тәкъдимнәмәдә үзләре турында, төбәкләре турында сөйләделәр, оештыручылар әзерләгән биремнәрне чишттеләр. Проектның авторы журналист Савия Закирова сүзләренчә, Аулак үй батыл проектта республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы һәм язучылар берлеге, Мәдәният министрлыгы тарафыннан яклау тапкан. Аның максаты халкыбызның милли юлларын, уеннарын, җырларын яшь буынга аулак үй күренеше аша җиткерү, замандашларыбызны әдипләребезнең иҗаты белән таныштыру. Без инде күренекле төрле буын шагыйрәләрен балалар белән таныштыру мөмкинлеген дә һәм балаларыбызга халкыбызның йолаларын, гырыф-гадәтләрен, анары халык җырларын алар тыңлап кына утырмыйлар, бергә кушылып өйрәнеп киләләр, бергә кушылып җырлыйлар шулай. Без аларны чакырып, 10 балага каршы 5 шагыйрә Билалашта 18 февральдә булды узган ел, һәм бу ел инде без 1 ел дәвамында бик күп районнарда булып, төрле районнардан финалистлар җыйдык. Батылда катнашучыларны бәяләргә махсус чакырылган кунак шагыйрә Фәүзия Солтан да бу иҗади ярышның бары тик уңай якларын гына күрә. Татар теле бетә дигән сүз юк сүз ул. Мин аны беренче тапкыр бер мәктәпкә барганнан соң кайтып сөендем. Менә Тагат Нәбиевич минем иптәшем, ул йөрмәем, Тагали үлән. Мин әйттем, Тагат Нәбиевич бит мимә әйтәм, татар әдәбияты бик матур эшлибез дидем инде. Мәтәм яшиләр алар.
Әле без барабыз дидем. Проект чыннан да уникаль һәм бик мөһим. Алга таба ул республика районнары җитәкчеләрендә яклау тапса, бик хуп. Электән ябык кичә булып танылган авла көйләреннән милләтебез күр китәргә бик вакыт инде. Безнең халкыбыз укый, аннары шигъриятле, шигырьле һәм җырлы, моңлы. Менә шушындый рухта барганда, минемчә, без бер кашанда үзебезнең туган телебезне, ана телебезне онытмаячакбыз. Һәм киләчәктә тагын да димәк, шушы тел яшәсен өчен кулдан килгәннең барында эшләячәкбез. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә. Әле хәзер шулай чиктә тора. Дусларын ишетсә, дөньяга күренә дә алмаячак ул. Татар дәүләт драма театрының чираттагы бүләге. Әлмәттә шаналар бәйгесе үтте. Мондый ярышлар инде Азнакайда 10-нчы тапкыр үткәрелә. Азнакайда картинг буенча кышкы ярышлар узды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Әлмәт Татар дәүләт драма театры бу иҗат сезонында да тамашачыларына бер-беренә охшамаган яңа проектлар һәм спектакльләр әзерләп куйды. Җомга кичендә аның чираттагысын тәкъдир иттеләр. Ата баласы хата булмый ди халык. Ләкин ул баланың анасы башка милләт яки дин вәкиле булса нишләргә? Нәрсә өстенрәк? Мәхәббәтме, әллә инде ата-ана биргән үгет нәсихәтме? Әлмәт театрында куелган яңа спектакль әнә шул хакта. Андымында артык шул. Әле хәзер шулай чиктә тора. Дусларын ишетсә, дөньяга күренә дә алмаячак ул. Аннан бит миңа өйләнеп үй ясап, балалы чагылыкларга вакыт. Әйе вакыт. Ул әле өйләнмәгән иде. Аяз Исхакыйның шул исемдәге повесте буенча куелган спектакльнең сценографы һәм режиссеры Айдар Җаббаров. Татар театр дөньясында татар җәмәгатьчелегендә исеме билгеле булган бу шәхесне Әлмәт театрында көтеп алды. Ул үз командасы белән килде. Биюләрне София Гуржиева куйды, от буенча рәссам Ольга Акулова. Birinci günlerde anne bilen tepki kullanlarda düzmediler, bu havada itirdiler, kalktılar, getirilenler üstünde, kıyafetler hakkında ağızlık yaptılar. Төп рольләрне уйнаучы Айрат Мифтахов һәм Миләүшә Хафизова, Диләрә Фазлыева һәм Әншә Сәйфетдинова, шуларга өстәп икенче пландагы һәм эпизодик рольләр белән хәтергә уелып калган Динар Хаснетдинов, Фаил Сафиуллин, Рима Захидуллина һәм Нәфис Газиев драма жанрындагы спектакльләрне җанландырып, тамашачыны көлү аркылы киеренке халәттән чыгаргалап торды. Иҗат төркемен узак вакыт алкышлары белән җибәрми торган тамашачы әллә күңел кылларын тибрәткән тема төгәллегеннән, әллә моннан 105 ел элек язылган әсәрнең замандашлар өчен актуальлегеннән, әллә инде спектакль барышында әти-әниләрнең балаларына хәерле язмышлар теләп пышылдап утырган дугалар күплегеннән бу хезмәтне дә кабул итте сыман. Айдар Җаббаров үзенең яраткан авторы булган Гаяз Исхакыйның айрата матур телен, чагыштыру эпитетларына урын калдырган автор нөсхәсен максималь дәрәҗәдә саклап калган. Премьерадан соң биргән әңгәмәсендә ул Әлмәт театры артистлары белән эшләү рәхәтлеген ассызыклады. Шул ук вакытта тамашачыларның да тын алмый карап утыруларына айрата соклануын белдерде. Шундый бирелеп карыйлар, шундый һәрбер сүзгә, һәрбер режиссерский решение, ягъни яки хореограф решениеларга кул чабып, шулай җылы кабул иттеләр, бик шуңа бик шатмын. Бер сүз белән әйткәндә, спектакльнең үз тамашачысы булуына тулы ышаныч бар. Ул театрның март ае репертуарына кертелгән. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районында спортның техник төрләре үсешенә зур игътибар бирелә. Ел сайын муниципаль район башлыгы кубогына картинг буенча кышкы ярышлар уздыруда әлеге спорт үсешенә зур йогынты ясый. Быел да шәһәрнең Ишкаев исемендәге Ял паркы стадионында әлеге ярышларның 4нче этабы узды. Картинг бик креатив машина икән. Менә шушы спорт түрі буенча ярышлар Азнакайның Ишкаев паркында үтә. Мондый ярышлар инде Азнакайда 10-нчы тапкыр үткәрелә. Һәм әлеге ярышларны карарга җанатарлар да, шул ук вакытта катнашучылар, спортчылар да шактый җыелган.
Ярышларда Татарстанның көньяк көнчыгышыннан һәм күрше Башкортстаннан 12 шәһәр һәм районнан 106 пилот катнашты. Картинг ярышларын ачып, шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов спортчыларга уңышлар теләде. Үзебезнең иганәчеләребезгә бик зур рәхмәт, спонсорларыбызга рәхмәт, менә Дасав, хозяин кибетләре, предпринимательләр. Монда тизлек җәйге асфальт юл белән чагыштырганда түбәнрәк, ләкин ярышлар боз өслегендә үтүе белән үзенчәлекле булды. Боҗралы юлларны үткәндә спортчылар зур осталык күрсәттеләр. У нас могут выступать дети с 6 лет. Әлеге ярышларда 6 яшьтән алып пенсия яшендәгеләргә кадәр катнаша ала. Безнең Азнакайда картинг клубы инде 1999 елдан бирле эшләп килә. Бүгенге көндә 60 бала йөри. Безнең клубка йөргән балалар соңыннан техник уку йортларын тәмамлыйлар. Азнакайны 9 пилот тәкъдим итте. Барысы да тәҗрибәле шоферлар. Ярышларда җиңүләре дә бар. Миңа 12 яшь, 2 ел картингга йөрим, 2нче елда мин 1нче место алдым. 6нчы мәктәпнең 3нче сыйныфында укыйм. Картингка инде 1 ел йөрим. Иң мөһиме катнашу, ә җиңү түгел. Улыбыз инде 1 ел йөри. Ярышта 1нче тапкыр катнаша, авариясыз йөреп чыкты. Бу төр спортны бик ошата ул, калдырмыйча бик теләп йөри. Иң өлкән катнашучыларга 60, иң яшь узышчыларга нибары 7 яшь. Алар мини-классларда чыгыш ясады. Бу иң күп санлы сыйныфларның берсе. 4-й раз участвую в таких соревнованиях. Стремлюсь к победе. Я приехал с Урусу. Урыс-Судан килдем. Миңа 8 яшь, 1нче сыйныфта укыйм. Картингка инде 2 ел йөрим. Ярышларда 2нче тапкыр катнашам. Приехали мы с Октябрьского, это Башкирия. Мин Октябрьский шәһәреннән. Картингка инде 5-6 ел йөрим. Татарстанда бик күп тапкыр җиңүләр яулаганым бар. Чаллыда, Рәсәй күләм ярышларда да катнаштым. Тамашалы ярышлар һәр вакыт күп санда җанатарлар җыя. Алар арасында Алабугадан Илнур Хаматшин да бар. Ул бер генә ярышны да калдырмый. Каждое соревнование не оставляем. Мин Алабуга шәһәреннән әти буларак җанатарга килдем. Ел сайын йөрибез, инде 4нче тапкыр килүебез. Монда оештыру югары дәрәҗәдә, барысы да бик ошый. Трасса ут. Алла бирсә, барысы да яхшы булыр. Үзебезнең Азнакайларны поддержка итәргә болельщиклар булып килдек, менә малайларны алып килдем, кызны алып килдем. Карарга кызыксыналар. Җиңүчеләрне 9 класста билгеләделәр. Мини-класста Ярчаллыдан Илья Горбунов 1нче урынны алды. Командалар арасында алтынны Шмель, Урысу картинг клубы алды. Милли класста 1нче урын Бирский шәһәреннән килгән Галанов Михаилга бирелде. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда 8 мартка тикле аномаль жылы һава торышы сакланачак. Ул безнең як климат нормасыннан 4-5 градуска артык дип хәбәр итә Татарстан гидрометеорология үзәге. Димәк, тиздән кар эреп бетәргә мөмкин. Әлбәттә, шаналар бәйгесен оештыручылар шуны исәпкә алып тизләргә булдылар. Нәтиҗәдә калабыз халкы һәм кунаклары ярыйсы ук күңелле бәйрәм күреп калды. Креатив шоналар бәйгесендә катнашыр өчен 2 кешедән алып 5 кешегә кадәр команда тупларга. Һәм әлбәттә инде гади булмаган шонада таудан төшәргә кирәк. Иң яхшы команда 30 мең алып китәчәк. Һәм инде 2нче, 3нче урында бүләкләр алырлар. Иң яхшы мотор шона призына 15 команда катнашты. Әлмәттән тыш Азнакайдан, хәтта Урысу поселогыннан да килүчеләр бар иде. Азнакайлар шонаны милли рухта Сөембикә манарасы рәвешендәге корылма рәвешендә ясап килгәннәр иде. Тарихыбызны, милләтебезне күтәреп күрсәтеп, горур татар халкын күрсәтәсе килде. Һәм инде үзебезнең татар милләтен, мирасын танып белерләр дип ышанып калабыз. Алдан Сөембикә Ханбикә, арттан булышчы составындагы команда Нече мәйданчыгындагы җепшек Карлытауны авырлык белән үтте. Азнакайларның тырыш халык икәнен күренеп тора. Менә бу шананың нигезе бурадан. Казандагы Сөембикә манарасы сыман, шулай ук 7 манарадан 7 нигездән тора. Бик авыр күләмле шана килеп чыккан. Ләкин Азнакайлар тырышты. Үтеп булса да шананы алып бардылар. Авыр инде, авыр шана безнең инде менә Азнакай районында бузлы тау булгач, аннан бик матур итеп шуып төштек. Без монда инде безнең көндә уңайыннан кояш та яктырта, шулай булгач, әзрәк инде без шулдык инде барыбер матур килеп чыкты. Безгә ошый бик оештырылган, ничек матур итеп оештырылган, рәхмәт бик зур. Диванга чаңгылар тагып һава шары машина формасында. Гомумән, кемнең нәрсәгә фантазиясе җитә,
шундый кырылмада. Әй мөһиме, бергәләп күтәренке рухта чанашудылар командалар. Төп призга, гран-прига Ознакай районы Мәлбәгыш авылынан Нефтекачево командасы лайык булды. Алса Миру, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, шундый һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.